Туган нигезіме қайтсам, рәхәтлек тоям жанда. Күңелләрне юатырга әнием бар бит анда. Әни булгач, рәхәт шул, кайтканда каршы ала. Яшем 60-та булса да, мин аңа һаман бала. Кайтам әле авылга, көткән кешем барында. Азга гына иркәләнеп торыр өчен янында. Сез дә кайтып хәл белегез, үкенерлек булмасын, көттөрмәгез, иртәгәсен бик соң булып коймасын. Беләм, бер көн килеп, әни көтмәсеңне дә, салкын өйдән башым иеп, чыгып китәсемне дә. Әни кебек мине тыңлап, булмас утыручы да, озатканда күчтәнәчен кыстап тутыручы да, юл алдыннан утыртып дуга кылучысы да, синең тагын кайтуыңны көтеп калучысы да. Бар да вакытлыча булар, әгәр ныклап уйласаң, каршы алмас җылы өйләр, әнкәй, үзең булмасаң. Әни барда өйнең коты бар, әни барда өйнең уты бар, әни барда өйнең нуры бар, әни барда кайтыр юлы бар. Беләбез, бер көн аларның арабыздан китәсен, ишектә тутыккан йозакны ачалмай интегәсен. Беләбез, кайчанда бер бу көн килеп җитәсен. Дөньясы шулай корылган, инде ни хәл итәсең?